Бейеділер, жырладылар, йылаларны искә төшерделәр. Түбән Камада татар мәдәнияте көнен билгеләп үттеләр. Милли чара халыклар дуслыгы йортында үтте. Оппак яулык япкан әби өстендә чәчәкле яшел күлмәк чигелгән алъяпкыч. Әлеге экспозицияләрне карап Диләрә ханым гүя балачак елларына кайткандай була. Мәрхүм әнисен исенә төшерә. Җеп ирләп утырганы бүгенгедәй хәтердә ди хатын-кыз. Элек-электән үк матур итеп шул ак күлмәк, ак алъяпкыч, ул алъяпкыч чигелгән иде, өстән дә астан да чигелә иде. Менә шулар хәтеремә килде. Сәхнәдә дә бүген озон милли көйләр яңгырады. Тамашачы баян, гармон, курай кебек халык уен кораллары моңнарына хозурланды. Аларның заманча яңгырашын да тыңлады. Мисал өчен Алмаз Лотфуллин флейтада татар җырларына попури уйнады. Татар халык җырларын бик нык яратам. Һәм инде башкалар да ишетсен дип инде. Бәйрәм татар мәдәнияте көне уңайнан оештырыла. Милли чараны Бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге Ак калфак хатын-кызлар оешмасы белән берлектә оештыра. Ак калфак әгъзасы буларак шуны әйтәсем килә, инде без монда яңадан яңа образларны үзебезгә эзлибез. Мәсәлән, менә минем өстемдәге яулыкны күрсәгез, калфак кына түгел, шуны әйтәсебез килә. Татар кызы калфак кына киергә түгел бит инде. Бүтән мөнәсәбәттә дә ничектер аерылып торырга тиеш. Матур итеп яулык Бәйрәмгә Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе дә чакырылы була. Без бергә чаралар үткәрәбез. Алар безгә киңәш итәләр. Безнең чараларга менә тоже без яшьләр җигәндә, алар үзләренең яшьләрен Мәскәүгә беренче тапкыр җибәрделәр. Буыннар чылбыры өзелмәсен, бер-беребез белән оралашып яшәк ди бәйрәмнең кунагы Рөстәм Ямалиев. Әйтергә кирәк, татар конгрессы Мәскәү татарлары белән тыгыз элемтәдә тора. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар.